Исәнмесез? Бүген бик хикмәтле темага сөйләшәбез. Социаль челтәрләр беләсезме, юкмы? Бу әңгәмәдә катнаша Татаринформ агентлыгының социаль челтәрләр буенча генераль директоры урынбасары Алсу Исмагыйлова. Алсу ханым, бик сагынып көттем бу әңгәмәне, чөнки халыкны кертәсе килә социаль челтәргә, ләкин аннан да төрмәгә дә утырырга мөмкин диләр. Яисә анда кемдер популярностьта, белмәсә, нәрсә ул социаль челтәр? Бу әңгәмә рәвешендә булмасын, сөйләшү рәвешендә булсын. Чөнки минем үземә шулай сезнең фикер кызык. Демәк, без социаль челтәрдә утырабыз бу студияда. Без социаль челтәрдә утырабыз, фикер алышып, шулай булсын. Нәрсә ул? Нәрсә ул дигәндә, социаль челтәрне мин бер халыкның җыела торган бер урыны, базар дип күз алдына китерәм. Интернет үрмәк челтәрендә үрмәк эшләрнең яки башка бөҗәкләрнең теләгәнчә җыелып бизелтәве. Алдан игълан ителгән җыелышка килмиләр алар. Алар үзләре теләгәндә кирип, үзләре теләгәндә чыгып китәләр, үзләре теләгән фикерне язалар, үзләре шуның өчен җавап бирәләр. Менә шундый бер урын, шундый бер платформа диек. Элек конторда яки Отса районында ирләр җыелып тәмәке тартып, гайбәт тә сата, фикердә алыша торганнар иде. Нәкъ шуның бер альтернативасы булып китте социаль челтәрләр. Һәм менә татар дөньясында социаль челтәр дигәндә минем нәрсә әйтәсе килә. Милли күтәрелештән соң, ниндидер менә шушы онлайн кергәннән соң, безнең татар конгрессы оешып, инде татар төбәкләрдәге, башка илләрдәге татар халкын барлап чыкканнан соң, менә шу социаль челтәрләрнең барлыкка килүе һәм анда аралашу мөмкинлеге барлыкка килүе татарга бик зур өстенлек, бик зур плюс булды. Оешу өчен алга таба ниндидер сибелгән, чәчелгән, кем Астраханда, кем Австралиядә махсус хат язып утырып табылмый, адресында белмисең, берәр тема буенча кызык булса, мәсәлән, авыл хуҗалыгы яки медицина, яки анда суверенитет, бәлки анда милләт, туган тел, язасында кемгә кирәк шул җыела. Римзил абый, менә шул вакытта социаль челтәрләр булмаса, бу татар халкы кайда җыелыр иде? Җыелалармы? Ни исемле социаль челтәрләр? Кайда җыелалар шунда? Аны бит кемдер барыбер ул урынын күрсәтә, аның исеме була. Беренче сүз әйткән кеше була. Безнең бит социаль челтәрләр, берничә социаль челтәребез бар. Һәм менә татар аудиториясе нинди ул социаль челтәрләрдә нинди ул дисәләр, мин һәрвакыт әйтәм, татар аудиториясе ул бик зур, һәм аның берничә төркеме бар. Алар төрле социаль челтәрләрдә утыралар, хәтта төрле мәсьәләләр белән кызыксыналар. Мәсәлән, Facebook аудиториясе син үзең нинди челтәрләрдә утырасың? Мин барысында да утырам. Әйтик әле. Мин Facebook'та ничә кеше бар анда үзеңнең? Дуслар 5000-нән артык, берничә мең язылучы бар. Instagram'da утыра башладым, бер ел ярым элек, анда 3000-гә җитеп килә бугай. Яшьләр матур кызлар үзләренең портретын гына чыгара түгел мискин анда? Юк, Римзил абый, юк. Хәзер менә әйдәгез, һәрбер социаль челтәрнең татар аудиториясе турында сөйләшик. Әйдәгез. Кем нәрсә белән кызыксына кайда? Мин редакцияларга хәтта киңәш бирәм. ВКонтактедан башланды бит бу. ВКонтактеда башланды. ВКонтактедан, ул Facebook'тан башланды. Без иң беренче Facebook'та теркәлдек. Мин ВКонтактедан кирдем. Соңыннан ВКонтакте, ничә ВКонтактеда синде? Башта ул Одноклассникидан башланды, Римзил. ВКонтактеда мин анда актив күзәтүче дип әйтик. Мин анда аккаунтымны үстерү белән дә шөгыльләнмим, бер нәрсә язмыйм дисәк тә була, мин анда күзәтәм. Иң кызыгы минем өчен ВКонтактедагы аудиторияны күзәтмим. Мин 5000 фотография куйдым. 10 ел эчендә 5000 фотографиям бар, 50ләп альбом. Ни өчен минем дусларым һәм төрле илләрдә яшәгән милләттәшләр бар. Һәрберсенә хат язып утырып булмый. Бүген нәрсә булдым, нәрсә күрдем. Туган безнең гаиләнең агъзалары, оныкчыкларның оныклары 200ләп кеше җыела. Мин шунда куям да, кем керик, шунысы карый. Бик шәп нәрсә иде ул контакты, ләкин мин шу кешенегә күрсәтәм, кешеләрнекен бик актарып утырмыйм. Менә минеке дә шулай дип. Синеке киресенчә. Минеке киресенчә була, инде киресенчә була. Мин күзәтәм. Аудитория ВКонтактедан башлыйк, нинди аудитория дип әйттек бит. ВКонтактеда күбесенчә авыл районнарыннан татар аудиториясе утыра. Без инде татар аудиториясе турында сөйләшәбез, әйеме? Татарстанның, Башкортстанның авыл районнарыннан татар ханымнары, татар ирләре, аларның яше 30 плюс дип әйтик, бу бик яшьләр түгел.
30+ һәм 70-кә, 75-кә кадәр дә җитә. Менә алар бик актив кулланучы ВКонтактеда бүгенге көндә. Аларны нәрсә кызыксындыра? Аларны көндәлек безнең тормыш кызыксындыра. Алар карарга телиме, әйтергә телиме? Алар карарга да тели, әйтергә дә тели. Күзәтеп утыручылар да бар, фикер әйтүчеләр дә бар. Фикер әйтүчеләр өчен махсус сообщество дип әйтәбез инде. Төркемнәр бар, булдырылган. Мәсәлән, шуның берсе Татмедиа карамагындагы, икесе Шәһри Казан газетасы төркеме бик зур, бик актив бара, анда фикер алышу, төрле темаларга карата. Татар конгрессының порталын, сайтын карарга торган кешеләр ВКонтактега керә, Татар конгрессы дигән таба. Һәм алар хәтсез генә җыелган алар бездә. Анда да бар, алар фикер алышырга яраталар, менә күбрәк кызыксыналар алар. Без үзебездә чыккан һәр макаланы, һәр фотографияны, видеоны ВКонтактега да куябыз. Не кирәктер инде ул, без аны шунда куябыз. Ни өчендер халык шунда җыела булып чыга. Нигә кирәктер инде ул түгел, Римзил абый, аудитория тегеннән дә алсын мәгълүмат, моннан да алсын өчен. Ул сайтка кирмәскә дә мөмкин. Хәзер сайтлар заманы үтеп бара бит инде. Менә үтеп бара дип әйтәбез без. Димәк, ВКонтакте дигән безнең кебек чыгышы белән колхозниклар башлаган, ләкин барыбер төркемнәр булгач, яшьләр булгач, димәк, интеллигенция да бар дигән сүз бит. Анда фикерләр бар, фикер алышу бар, фикер әйтәсе килгән кеше өчен мөмкинлек бар. Анда җырлар бар. Җырлар, альбомнар үтергән бар. инде. Ана минем дә җырларым бар, анда катнашкан җырларым да бар инде. Димәк, бу социаль челтәрнең тагы бер миссиясе бар. Мына күрше белән бер подъездда торып та исәнәшмисең. Монда бит аралашу, аралашу татар кешеләре яки башка милләт кешеләре, бер фикердәш кешеләр яки дошман кешеләр аралашып, бер-берсен беләләр дә. Бу бөтенләй башка тормыш. Үзгәреп китте бит коммуникация. Хәтта күршеләр белән дә шул ВКонтактеларда сөйләшәбез бит, Инстаграмнарда. Өйләнгән кешеләр бар, шунда танышып, бер шәһәрдә яшәп тә интернет аша танышканнар. Ул яктан да менә татар халкы өчен бик зур файдасы булды социаль челтәрләрнең. Яшьләр, бик күп яшьләр бер-берсе белән кавыша ала. Төрле регионнарда яшәүләренә карамастан. Без бу кызыклы әйбер инде ул. Беренче тапкыр сөйләшәбезме? Карап чыгык тиз генә. ВКонтакте булды. Хәзер әйдәгез Facebook аудиториясына күчик. Менә ВКонтакте кешеләренә әйтсәң, Facebookта да теркәлегез, анда да кызык дип. Миңа һәр вакыт язалар. Юк, мин анда теркәлеп карадым, анда бик кызык түгел ВКонтактеда кебек. Чөнки кызыксынулар аерыла. Ялгышалар Facebookта сәясәт, иҗтимагый тормыш. Анда җыелыш. Кешеләр менә сез китеп беттегез. Бөтенсенә дә ул кызык түгел икән. Инстаграмга китеп беттегез. Президент та Инстаграмда. Без китеп бетмәдек, Римзил абый. Без бәлки тармакланганбыз. Facebook ул минемчә менә үзе бер иҗтимагый оешма, һәм иҗтимагый трибуна бер туктаусыз конференция бара безнең анда. Теләмисең, эндәшмисең, укып кына чыгасың, телисең икән дусларга таратасың шулай итеп. Бүгенге көндә чыннан да менә иҗтимагый фикер формалаша торган. Алсу Исмагыйлова бер сүз әйтсә, мин аны постировать итәм. Тагы бер кеше постировать итә. 10 минуттан аны 5000 кеше укыган. Тираж фалан язылу юк, бар акча түлисе юк, телевизор кабысы юк, барса мәгълүм инде. Бер нинди ссылкага да керәсе. Facebookның үзенчәлеге димәк сәясәт. Сәясәт менә анда фикер формалаша, иҗтимагый фикер формалаша. Ул аудитория ягыннан ВКонтакте яисә Инстаграмда кебек зур түгел. Ләкин аның ул аудиторияның фикерләренең тәэсир итү көче зуррак. Инде яшьләрне әйтегендә Инстаграм дигән нәрсә бар. Инстаграм менә яшьләр дип әйтәләр. Мин килешмим, Римзил абый. Килешмим. Инстаграмда 60 яшьлекләр дә утыра, 70 яшьлекләр дә. Бер җаен тапсаң, Инстаграм ул иң җайлы. Менә техник яктан иң җайлы. Шул Инстаграмыгызны куйгалыйм, конечно, караштырам. Мин аныкларым, үземнең балаларым нишләде икән бүген дип белеп, шуны кереп карыйм. Мәңге кермәс идем. Аның бәлки төп минусы компьютердан карау читен аны. Ул барыбер теге смартфон социаль челтәрендә дип смартфон. Ләкин анда да кулланучылар бик күп. Аларның кызыксынулары нигездә шул ВКонтакте аудиториясының кебек. Рөстәм Нургалиевич кергәч, димәк, ул бик мөһим әйбердер инде ул аның. Әлбәттә, анда аудитория, иң зур аудитория бүгенге көндә Татарстан буенча шунда тупланган. Тагын инде челтәрләр бар. Одноклассники бар. Монсы билгеле инде ансан. Мессенджерларында онытмыйк. Мессенджерлар бар. Бүгенге көндә үсеп киләләр. Telegram мессенджеры. Аннан соң тагы бер инкыйлаб бар бит әле агайны. Иҗтимагый хәрәкәт төзелеше менә бу WhatsApp дигән әйбер. Челтәр мул.
Ул мессенджер, челтәр дип әйтик инде. Хәзерге вакытта менә шушы мессенджерларда эшләү технологияләре барлыкка килә. Тоннельләр. Һәр вакытта да иң беренче булып аудитория белән эшләү юлларын маркетологлар яра. Алар үзләренең теге мәнфәгатьләрен кайгыртып, нәрсәдә булса сатасы килеп, алар иң беренче булып менә шу тоннельне яралар. Инстаграмда да шулай булды. WhatsApp-ны син үзең менә ничек үзең кешеләрне укыйсыңмы, үзең хәбәр таратасыңмы? Чатлардамы? Мин бик күп чатларга кергән. Чатларны күзәтәм. Ягъни яшьләр шушыны укып, карап язышып утыра икән, димәк алар үзара языша. Яки социаль челтәр аша хәбәрләр карый. Берничә челтәр аша, шулаймы? Алар берничә платформаны куллана. Инде булай булгач, экскурсияның чакыры юк бит инде бу. Юк. Ләкин мин WhatsApp-ка бик ышанам, ул ниндидер бер яңа партиялар булып WhatsApp аша бик тиз генә төркемләр. Чөнки WhatsApp-та, Telegram-да чат төзү мөмкинлеге бар. Анда аралашу бар, анда ничектер мәгълүматны тиз тарату технологиясы таралган. Татар телен укытучы ата-аналар кирәк бит инде менә безнең бик мин уйлыйм инде шуның аша берләшеп була. Кемгә менә гөлгенә митингка барып булмый бит, җыелышка да барып булмый, конференцияга да барып булмый. Караштырып аласың да, үзеңнең әйтеп куясың, бер туктасы бара. Ягъни без инде шулай ирекле кешеләр, без беркемнән дә курыкмыйбыз. Әйтәсе килгәнне әйтәбез, үзебезнең самоцензурабыз бар, төрмәгә дә утырмаска чарасын күрәбез. Ләкин мин утырам Татарстан Республикасының Татар информ агентлыгының генераль директорының социаль челтәр буенча урынбасары яңарак кына билгеләнгән Алсу Исмагыйлова белән Татар информның һәм дәүләтнең һәм милләтнең мәнфәгате менә бу стихиядә, бу пәрәвездә нидән гыйбарәт? Римзил абый, шуннан башлыйк. Масса күләм мәгълүмат чарасы аудиториясы кайда, шунда барырга тиеш. Аудитория масса күләм мәгълүмат чарасына түгел, хәзерге вакытта гаммәви мәгълүмат чарасы аудитория янына килә һәм мәгълүмат тарата. Әгәр дә без бүгенге көндә менә кеше үзе безнең сайтка кирип карасын әле. Сезнең бит инде Татмедианың, афутинем, газет журналларының сайтлары бар. Сайтка кирсен әле дип утырып булмый. Кешегә бит буйрык биреп булмый. Барасың шуңа. Кеше янына барып, аңа мәгълүматын таратырга. Кемнәр янына барасың? Балыкчылар, эстрада яратучылар. Ашарга пешергә яратучылар, рецептлар. Кызлар белән танышучылар. Барсы. Егетләр эзләүчеләр дә бар бит инде. Ничек барасыз? Ул мәгълүмат чарасының кыйбласыннан тора. Ул үз аудиториясын билгели. Менә мин әйттем бит, иң беренче булып социаль челтәрләрдә эшләү юлларын маркетологлар күрсәткән. Мин үзем маркетолог белемедә бар. Һәм 6 елымны мин маркетолог булып эшләүгә багышладым. Шуңа күрә мин ул яктан да технологиясын беләм. Нәрсә ул кулланырга? Маркетолог ул теге яки бу товарны, хезмәтне акчага җиткерүче. Аудиторияга җиткерүче. Алар да бит аудитория янына баралар. Карым кызыклар акча эшлиләр, социаль челтәр аша акча эшләү турында да сүз барамы әллә бу? Өлешчә. Рекламада бар. Самы рекламада бар. Товар рекламасы да бар. Төрле технологиялар. Рекламасы бар. Әлбәттә. Партиялар шуның кайсы бирләре миллиардлар алып яталар. Әлбәттә. Парламентка керәләр дә. Юк, шул сәяси максатлар, иҗтимагый максатлар гаммәви мәгълүмат чарасында да бар. Һәм социаль челтәрләр ярдәме белән ниндидер максатларга ирешеп була. Менә Шамил Садыков, генераль директор, ни кушасың? Алсу, менә син давай шулай эшләп бүген эшкә килдең. Бу атнада фәлнәрсә, нинди бурыч, нинди максат синең? Анасын мин үземнең максатымда әйтермен. Безнең бит инде повестка бар, информационный повестка дип әйтәбез. Дәүләт мәгълүмат чараларының үз повесткасы бар. Без шул повестка белән эшлибез. Татарча повестканымы? Көн тәртибе инде ул. Көн тәртибе генә түгел ул, Римзил абый, көн тәртибе. Юнәлеш дип әйтик. Юнәлеш дип әйтик. Дәүләтнең сәяси информацияга урамда йөргән дуракавалеты биргән кешеләрне җыеп кертеп, шуларның колакларына тутыру. Дөрес мәгълүматны һәм кирәкле мәгълүматны. Урамда йөргән кешеләр генә түгел, социаль челтәрләрдә утырган кешеләр. Безнең уртак максатыбыз бар, татар милләте. Бит, Татарстанның мәнфәгате. Безнең мәнфәгать нидән гыйбарәт икән? Гади генә сорауга ачыклык кертик тә, аннан соң икенче
серияга күчәрбез. Безнең мәнфәгать нәрсәдән гыйбарәт дигәнде аңлап бетермәдем. Без нәрсә телибез, нәрсә эшләргә телибез. Челтәр яшәп утырсын инде ул. Әрләшәләр җыелып таралышалар. Не кысылабыз без, не син кысыласың, эшкә киләсең, не мин телим андан. Что мы должны сделать, что мы хотим там? Татар халкын без татар халкын дигәндә без берләшеп яшәргә тиеш. Бүгенге көндә. Бу бит стихия. Идарә ителәмесең социаль челтәрләр белән команда итеп булмый бит, алар үзләренчә китә. Римзил абый килешмим. Идарә итү технологияләре бар. Бүгенге көндә социаль челтәрләрнең үзләренең дә андый функциясе бар. Шул ук социаль челтәрләрнең бит аның тәртибе бар. Ул бит ниндидер бер нинди структурасыз бер урын түгел. Анда бар төркемнәр төзү мөмкинлеге, дусларга кушу мөмкинлеге, лайк куеп, репост ясау мөмкинлеге, булар барысы да шушы структура. Мөнәсәбәт белдерү. Менә бу структураны үзеңә файдага кулланырга була. Милләткә файдага кулланырга була. Шулай ук теге әйтсәк инде түләүле чаралар турында таргетинг, ретаргетинг бар. Социаль челтәрдә бит бик зыянлы яки татарга каршы, Татарстанга каршы, демократиягә каршы, федерализмга каршы, ниндидер монархистлар, ксенофобларда анда утыра бит. Аларның да үз максатлары бар. Максатлары бар һәм мин беләм кайбер ата-аналарның менә татар теленә каршы ата-аналарның җыелышларының саны бездән дә күбрәк. Күбрәк иде, сез әйтәсез. Нишләп идарә итәргә? Менә алар анда утыралар, җыелганнар. Нишләргә кирәк? Бәдбәхетләрне басып китәр өчен, үзебезнең фикерне өстен чыгар өчен нишләргә кирәк безгә? Активрак булырга социаль Татарны саклар өчен. Активрак булырга социаль челтәрләрдә. Мин татар кешеләре социаль челтәрләрдә актив булырга, шунда тупланырга тиеш дип саныйм. Һәрбер мәгълүмат чарасында менә мин элек әйтә идем. Аудитория, хәзер дә әйтәм. Аудиторияны өйрәнү бүлеге булырга тиеш дип саныйм. Аудитория нинди сүзләр белән сөйләшә, базарга баргач нинди җөмләләр белән сөйләшә, нәрсә кия, нәрсә ашый, өендә нәрсәләр сөйләшә, туганнары белән, дуслары белән, хезмәттәшләре белән нәрсә турында сөйләшә. Аудиторияны өйрәнгәннән соң, менә бу максатларга ирешү, дәүләт куйган максатларга, сәяси, иҗтимагый максатларга ирешү җиңелрәк. Мин әйтә идем, менә журналистларда килә, базарга барып кайт. Халык белән аралашып, халыкны кара, күзәт, язып бар. Менә бүтән нәрсәне стенографировать итеп бар. Нәкъ шуны ук әйтергә була, социаль челтәргә кер. Менә бу төркемгә. Карап утыр. Социаль челтәргә керер өчен бит ул интернетка керергә кирәк, укырга кирәк, тиешле мәгълүматны, тиешле төркемне барып табарга кирәк. Римзил абый, аны да эшли алмаса журналист гомумән килеп тә тормас. Журналист түгел әле, менә татар халкы җитәрлек дәрәҗәдә интернетка һәм социаль челтәргә керәмесең ул? Әле бит убежденный абзый апалар бар, ул интернетны да, компьютердан начар әйбер дип санаучы да бар. Ә милләтне, телне оныту маңкортлык шуннан килә. Анда кермәгәннән маңкортлыкны җиңеп булмый инде шул. Димәк, без чакыралабызмы халыкны? Йоклап утырмагыз, керегез интернетка, табыгыз татарны һәм татарча сөйләшегез дип. Аны бәлки алай итеп чакырмаска кирәк, кызыктырып чакырырга кирәктер. Әгәр дә менә бүген ниндидер бик татар халкының һәрбер татар кешесе өчен бик кызыклы бер хәбәр чыга икән, һәм ВКонтактеның бер төркеменә эленә икән. Мин балыкка бардым, мин концертка бардым. Әнә Рафис Кырбаның Җәлил турындагы романы буенча булай икән, филармониядә презентация бар, шуны укып белдем дә. Һәм шундый хәбәрләрне ешкына күреп торам инде. Бер кызык резонансный хәбәрне Татар информ бирмәгән хәбәрне челтәрдә берәрсе биргән мөмкин. Әйе. Икесе дә биргән мөмкин. Һәм күп кеше шуны кирип карый. Авылда шулык сарафанный радио кирип карадыгызмы әле шунда? Миңа Facebook аша әйтәләр, күреп калам, мин күргән, минем төркемдә әйтәләр. Әле генә башланды концерт, Татар информда интернетта күрсәтәләр. Мин хәзер концертка йөрмим. Чөнки карыйм да трансляция бармы Татар информда, яки Татар конгресс сайтында. Шуны гына карап утырам. Римзил абый, бу әйбәтме, начармы? Бу бик шәп, чөнки өлгереп булмый барып җитәргә барсына да. Интернет безнең көндәлек мондай җирдә йөреп тора торган тормышны алыштырмасмы? Алыштырмас, аны икесе дә мин үзем кагаз матбугат ягында кеше, минчә икесе дә кирәк аның. Кагаз да кирәк тә, кагаздан ашасын тегесен дә кирәк, интернеттан карап кагазына карыйсың, аның барсы да кирәк. Ягъни без менә шушы теманы башлап җибәрдек. Менә сезнең бу эшләрегез Татар информ агентлыгында синең гамәлләрең
кызыклы нәтиҗәләр китерсен. Давай бергә эшлибез. Һәм социаль челтәргә куйыйк әле шушы әйберләрне без сөйләшкән. Менә күпме темага кагылып кына киттек. Шуңа бит сезнең дә мөнәсәбәтегез кирәк. Сез катнашмасагыз, мин аудиторияны әйтәм, халыкны әйтәм. Әлбәттә. Һәм бигрәк тә менә әгәр дә сезнең әби, апа, ниләрегез күрмәгән икән татарлык үзләренең гармун тартканда гына дип. Кирсенә дә күрсеннәр, карашыннар да киңәшәбез, җыелыш үткәрик. Татар халкы өчен бу социаль челтәрләр, мин аны һәрвакыт әйтәм инде, җирдән, күктән төшкән бер бәхет булды. Без шунда берләшеп, күпме кеше шунда дуслашып, танышып, соңыннан инде җанлы күрешкәндә дә бер-берсен әллә кайчан белгән кешеләр кебек оралаша ала. Һәм алга таба безгә бердәм булу өчен, әлбәттә социаль челтәрләрнең бөтен мөмкинлекләрен кулланырга кирәк дип саныйм. Без Татар реформа агентлыгы генераль директорының социаль челтәрләр буенча урынбасары Алсу Исмагыйлова белән сөйләштек. Челтәрдә һәм интернетта очрашканга кадәр сау булыгыз.